Саба районындағы Орғамма картодромында роллерлы шаңғыларда узышы бойынша республика ярышлары өтті. Ултай СССРның 100, Саба районының 90 елығына башланды. Ярышта кім жеңуші болды? Алдағы язмады. Саулык иң зур байлык ди халык. Чыннан да, сәламәтлек кеше бәхетенең нигезе. Исәнлек булганда гына кеше үзенең теләк омтылышларына ирешә, тирә-якны танып белә, хезмәттән, уеннан, физик күнегүләрдән ям таба. Роллерлы чаңгыларда узышу буенча ярышларда сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау һәм көчле спортчыларны эзләп табу максатыннан оештырылган иде. Приехали к вам в гости впервые, поскольку у вас праздничный старт такой, много, так сказать, тренировались. Biz монда әле беренче тапкыр гына күп күнегүләр уздырдык. Балаларның бу ярышларда күптән катнашасылары килә иде. Җиңүгә естабыз. Моңа кадәр Алабугада һәм Казанда үткән ярышларда чыгыш ясадык. Уңышлы гына булды. Җиңү яулау өчен безнең мөмкинлекләр җитәрлек. Ярышта Кукмара, Балтач кебек тирә күрше районнардан кала, Әлки, Түбән Кама, Яшел Үзәннән барлыгы 200дән артык кеше катнашты. Мәркәзебез Казан спортчыларының да өметләре зурдан. Чаңгы белән 5-4 ел йөрим. Казан шәһәреннән 182 мәктәптән 8 А классында укыйм. Монда Сабага килдем. Урыннар аларга. Ярышларга старт бирелде. Беренче булып йөгерү юлына 2009 елда туган 11 кыз китте. Көннең салкын булуына карамастан, кәефләре яхшы, җиңүгә омтылышлары зур. Һәм менә беренче җиңүче билгеле. Ул Яшел Үзәннең 14нче мәктәп укучысы Ксения Каюмова. Трасса, конечно, мокрая, но настроение очень хорошее. Соңгы елларда популярлашып киткән бу спорт төрен үз итүчеләр бездә дә шактый икән. Райондашларыбыз 15 призлы урынга лаек булды.